Хәзер спорт яңалыклары хакында. Собаның Аргамак картодромында шаңғы роллерлары буенча район-ара ярышлар булды. Аның барышы Әлфия Мөбәрәкова сюжетында. Татарстан Республикасы көненә багышлап Собаның Аргамак картодромында тәгәрмәчле шаңғы буенча район-ара ярышлар булып узды. Анда Соба, Кукмара, Арча районы спортчылары катнаштылар. Ярышларны Соба муниципаль районының яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов ачып җибәрде. Безнең традицион рәвештә лыжа роллер буенча картодром Аргамакта ярышлар. Инде монда безнең Соба районында түгел, башка районында катнашучылар бар. Шуңа күрә бүген барабызга да тырышып ярышларда максималь көчне биреп катнашырга һәм инде үзегезгә тиешле урын алырга. Монда мин уйлыйм, бүген җиңелүчеләр булмас дип, призлар шактый. Шуңа күрә матур итеп, имәнмичә барлык көчне биреп, шушы трассада иң яхшы вакытларны күрсәтергә теләйм. Ярышларга старт бирелгәнче Ирек Рамазанович районыбызның спорт өлкәсендәге хезмәтләре өчен Озат Юсупов, Данил Мустафин, Шакур Менәвиров, Рамил Гәрәев, Назим Фатхуллин, Раиф Кәримуллиннарга Соба муниципаль районы башкарма комитетының рәхмәт хатларын тапшырды. Ярышлар башлануын хәбәр итеп, баш хөкемдар Марат Гарипов старт сызыгына иң яшь спортчыларны чакырды. Шаңгыда йөрергә кар яуганны көтәсе түгел. Хәзер шаңгыда җәй көне дә йөрергә була. Тәгәрмәчле шаңгыларда йөрүне һәркем үз итә. Ярышларда шулай ук шаңгы спортын үз итүчеләр шактый иде. Игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зарипов, паралимпия чемпионы Рушан Миннугулов, спорт ветераннары Дамир Шакирҗанов, Азат Галиев, Әмин Миннугулов, Азат Дәүләтшин һәм башкаларның әлеге ярышларда катнашуы үзенчә бер ям өстәде. Хатын-кыз шаңгычылар да ул көнне ярыш сызыгына басты. Җиңүчеләргә дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды.